Безнең кода-кодагыйларыбыз Ирек Рәсүл улы һәм Фәрдия Вәлиулла кызы Оралбаевтарның дөнья корып бергә тату гомер итүләренә 45 ел дип башлана безнең студияга килгән котлау сәламе. Ушу уңайдан уларга йөрәк түреннән сыккан иң изге, иң йылы теләкләребезне җиткерәбез. Гомер юлын иңгә-иң терәшеп, бер-берегезгә терәк таяныс булып, туйдарда әйтелгән вәгъдәләргә тогры калып үткәнһегез. Изге янлы, ихлас, асык йөзле, бик ярдәмсыл һәм шул ук мәлдә бик ябай кешеләр безнең кода-кодагыйларыбыз. Матур байрамыгыз менән тәбрикләп, якындарыгыз һәм балаларыгыз өчен кылган изгелекләрегезнең үзегезгә меңләтә савапка әйләнеп кайтуын, ныклы һаулык, озын гомер, рух ныклыгы теләйбез. Алдагы гомер юлыгызны иңгә-иң терәшеп, балаларыгызга ныклы таяныс, үзегезгә бал кортылай һырылган yeğen-yeğenсәрләрегезгә матур улата өләсәй булып, исәнлектә, һаулыкта, муллыкта, байлыкта тиң гомер кисерергә насип итһен. Тормыш итү диңгез кисү тиләр, ә диңгезләр тормай тулкынһыз, тормыш тулкындарын басыр өчен яшәп булмай һөю ялкынһыз. Юлдарыгыз йылдар тыныс булһын, кояш һипһен һәр сак йылыһын, ак бәхеттең, шатлык куаныстың бирһен Ходай иң зурыһын. Бына шундай теләктәр менән тамамлай котлау сәламен кода-кодагыйларыгыз Сәгыйть Абдулхак улы һәм Раушания Баязит кызы. Матур теләктәргә балаларыгыз Рифат менән Илүзә, ияндәрегез Рияз һәм Риналь та кушыла. Sandılaştı mınlı diler, Sinan'dan da mınlırak. Koyaş nurun nazlı diler, Sin koyaştan nazlırak. Sandılaştı mınlı diler, Sinan'dan da mınlırak. Koyaş nurun nazlı diler, Sin koyaştan nazlırak. Aklık saflık rilgesi taptı şirini bizaka. Senin bilen birge yaşav dindir canımız makka. Sandık aşını mınlı diler, Sinan'dan da mınlırak. Koyaş nurun nazlı diler, Sin koyaştan nazlırak. Матур жыр таптың пайдан. Bu zamana bizning üçün eng zo'r bo'lak Xudaydan. Sandık aşını mınlı diler, Sinan'dan da mınlırak. Koyaş nurun nazlı diler, Sin koyaştan nazlırak. Sandık aşını mınlı diler, Sinan'dan da mınlırak. Koyaş nurun nazlı diler, Sin koyaştan nazlırak. Koyaş nurun nazlı diler, Sin koyaştan nazlırak. Sin koyaştan nazlırak.